Исәнмесез, дуслар, эфирда яшьлек тавышы тапшыруы. Гадәттә әлеге урында Мөнир Рахмай басып тора иде, ләкин бездә күрүгезчә үзгәрешләр. Бүгенге көннән яшь башкаручылар турында мәгълүматны сезгә җиткерәчәкмен мин, Диана Таҗетдинова. Сәбәбе ТМТВ телеканалы командасы килмәгән җәйне минем кызыл чәчләр алып килер дип ышана. Мин аларның ышанычын акларга тырышырмын һәм беренче чиратта ни өчен җәй озак килмәгәнен безнең резидентлардан белербез. Игътибар, без башлыйбыз. Тапшыруыбызның башында без иң аз тавышлар җыйган резидент белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Кем бүген хит-парадтан төшеп кала? Хәзер белербез. Алмаштырмам иркә берни белән Жылы карашыңның яктысы Тик син генә янган йөрәгемдә Сүнмәс кояш булып балкыйсың Иркәм сине назлы карашыңнан Гөлләр шәшә ата Яшьлек тавышында яңа резидент, премьера. Айрат Камаловның җырын бергәләп тыңлыйбыз. Uşak yana dörülep gündem Bellur tuyga jitmey bolmaz Aşığı yok alem, yok alettingem Рәхмәт язмыш ушы кеше Минем бәхет кайдан белдең Аяз күккә карый күзләр Жылы uşак ягып бирдең Артык янмый сүнмәй генә Uşak yana dörülep gündem Bellur tuyga jitmey bolmaz Aşığı yok alettingem Bizning bäxitleysen tösülü Yawa bizge kökten kelip İllim bu yaw yazmış özüm Ak bäxitke koydurttirip Artık yanmay sönmey gene Uşak yana dörülep gündem Bellur tuyga jitmey bolmaz Aşığı yok alettingem
meyegenen uşak yana dırılap gündem Bellur duyga jitmeye bolmaz aşığı yok ale tüngen Elin yok ale tüngen Jey bar, lekin ul bulutlar артында яшерерген деген фикерне җиткерде Алсу Самигуллина. Кояш кебек балкып торган башкаручының коды 096. Әлеге кодны тавыш сүзе белән башлап 1320 номерына SMS рәвешендә җибәреп, тавыш биреп була. Барысы да сезнең кулда. Jırlarım min sağındım Tağlar otqan şoqta quşlar kebek Uramlarga шығып қағынdım Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Туған туфрақ сенен бір қойшанда айырылмасын әдем боласы Туған яғым сенің қадіріңді шитке китке шоңладым Әмінә Филүз Беркеткә нинди дә һава торышы ошый. Иң мөһиме, җир шарында тынычлык булсын дип сөйләде ул. Үзенчәлекле башкаручы өчен тавышларыгызны бирергә онытмагыз. 1320 номерына тавыш 095 коды.
зирәклек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Балаларны сөеп, янәшәдә булып, тормыш авырлыгын шишеп яшим мин. Азатлык сөючән хыял диңгезендә бөркет кебек күккә очар идем мин. Саф бәхет миннән бәгерем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күкләргә үрли. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Саф бәхет миннән бәгерем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күкләргә үрли. Хатын-кызлар җәйге кызулыкны ир-егетләргә караганда авыррак кичерә икән. Бәлки безгә артык кызу җәй кирәкмидер дә. Ләкин шуңа да карамастан безнең киләсе резидентыбыз Чулпан Низамова барыбер дә яхшы җәй булачагына өметен өзми. Без дә шулай эшлик. Жаным, соңгы хатны йылый-йылый әрнеп язам. Сине шашып сөюләрем булды микән минем хата. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да
син шитнең бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары, мин бит сине эзелеп сөям, булсаң да син шитнең бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары. Янәшәңнән бара алмыйм, син минеке булмаганга, рәхәтләнеп кыша алмыйм, онытылып яратсам да, мин бит сине эзелеп сөям, булсаң да син шитнең бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары. Теләгәндә күрә алмыйм синең назлы күзләреңне, синсез яшәү түгел, белмим озакка түзәрменме, мин бит сине эзелеп сөям, булсаң да син шитнең бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары, мин бит сине эзелеп сөям, булсаң да син шитнең бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары, син бәхетле миңа кыйын, онытма син мине бары, онытма син мине бары. Ноябрь tamam. Иң мөһиме киләсе ай июнь-варь булмасын диде киләсе резидентыбыз Ринат Бәдретдинов. Ләкин ул белмидер, иң салкын җәй Рәсәйдә 1604 елда булган. Летописецларның язуларында ул җәйдә кар яуган, кешеләр чаналарда йөргәннәр дип язылган. Эй, үрнәгем җырын башкарган Ринат өчен тавышлар бирергә онытмагыз. 1320 номерына тавыш 094 коды белән SMS-лар юллагыз. Сиңа кайттым тагын, бик сагынып бала чакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мичтә учакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем, синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем, синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үрнәк авылында туып үстек, шуңадыр да моңлы җырлыбыз. Сагышларны бассын әле менә безнең шушы моңлы җырыбыз. Әй үрнәк
Әлбелешіп тұрып, ешрат қайтып туған яқларға. Ауылыбыз урамында қалған, сағындырған бала шақларға. Әй өрнегім менем, ғазиз туған ауылым өрнегім. Сенен матур güzelрек жерде, мен бір тойларда да көрмедім. Әй өрнегім менем, ғазиз туған ауылым өрнегім. Сенен матур güzelрек жерде, мен бір тойларда да көрмедім. Сенен матур güzelрек жерде, мен бір тойларда да көрмедім. Әй өрнегім менем, әй өрнегім. Сенен матур güzelрек жерде, мен бір тойларда да көрмедім. Динара Юсупова ең мөһиме жылы көннәр августта булсын ди. Ни өчен дисезме? Чөнки августта Динараның отпуск икән. Ә аның иҗатташ досты Руслан Тимерлановның фикере буенча, җәй булмауда яз гаепле. Яз бездән китергә теләми, дип аңлатты ул. Следующий. Как ты? Нормально? Сидят. Ты победишь. Ixchamishes. Alma. Birinchi tapqir ko'rib, g'ashiq bo'ldim men senga, yuragim yana. Xayoling sening kimda sening o'ylaring, ayt endi menga. Юкка дустым тырышма, уйларында әлі сөю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулыңда, бәлки күз күрер. Alma, бақшамда өскен алма. Бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмим, кирәк ми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Alma, бақшамда өскен алма. Бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмим, кирәк ми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Вәдә бирәм мен сиңа, алып бирергә йолдыз зәңгәр күкәрдән. Әгәр теләгең булса, бүләк итермен сиңа көмеш якты ай. Уздырма вакытыңны, хәзер инде буш сүзләргә бүтән ышанмыйм. Исбатла сүзләреңне, йөрәгем теләкләрен тормышка ашыр. Alma, бақшамда өскен алма. Бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмим, кирәк ми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Alma, бақшамда өскен алма. Бүләк итәм мен сиңа қызыл алма. Алмим, кирәк ми кызыл алма. Кирәк миңа айфонлы алтын алма. Алма, кызыл алма. Alma, бақшамда өскен алма.
min sinja kızılama Akşanım Ayşin nasıl budu minja Yokum yoku tugul kanatlar kunel Şaşa tipe yore sinesini kutu Olmam bakşamda uskan olma Bula gittim min sinja kızıl olma Come on Almayayım gerek mi kızıl alma Kızıl olma Gerek mi iPhone'lu altın alma Alma Tizden жылы булачак 3 aydan отопленияны кабызачаклар бит дип көлде Рафаэль Якупов. Юмор хисле резидентыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 093 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Eyjalının marğasındır indi kirip çay içip al. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar biri kesilsin karışın. Bir kızga aşık buldum bi. Bilmem indi көңілім тарта мен шуңа. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermezsen, avlularına, kurşudağına da mine diyen kızlar var bey. Bir körüde aşık buldum nişletim yüreğimni Sen meni anlamışa üzlesin üzegimni Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Ömür bir ev almayın bağrım yüreğim tınlamay Senin iler uylağanı ul hiçkire anlamay Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Attıraşta kaldım indi iki ut arasına Bilme yürüme diyen sayın sıyım artağına Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bir körüde aşık buldum nişletim yüreğimni Sen meni anlamışa üzlesin üzegimni Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğime Oğlum uyan, dünya bu. Хит парадыбызның иң яш башкаручысы Аяз Габитов резидентлардан жайны иң көткәнедер. 9 ай укудан соң ниһаят 3 ай ял
һәм нинди генә һава торышы булуына карамастан ул җәйне истә калырлык итеп үткәрергә планлаштыра. Аязга уңышлар телибез һәм SMS хәбәрләр юлларга онытмыйбыз. Хит парадыбызның көчле эшлегенә дә килеп җиттек. 3нче урын карыйбыз. Фәннур Зарипов фикеренчә, быел бик тә яхшы җәй. Кызганыч куртка белән кызынып кына булмый дип истәде аннары. Күңелем язга атлый дип җырлаучы башкаручыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 098 кодын язып тавыш бирегез. Көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Миннең әле кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде, кайтыр юлында уныткандыр инде хәзер. Менә кайтай, юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. Ирештин сәламнарым сиңа сөйгән ярыма булмаганга янымда күңел сине сагына дөньяда син булганга хыялларым канатлы яратам дип кабатлый күңелем язгатлы дөньяда син булганга
Dünyada sen bulganға Хыялларымы қанатылай Яратам деп қабатылай Көңілім язғатлай Dünyada sen bulganға Хыялларымы қанатылай Яратам деп қабатылай Көңілім язғатлай Білдірші хислеріңні Ұшқын ұшақ қабыза Алып кетіп языма Түрір едім назыма Дүнияда сен болғанға Хыялларымы қанатылай Яратам деп қабатылай Көңілім язғатлай Дүнияда сен болғанға Хыялларымы қанатылай Яратам деп қабатылай Көңілім язғатлай Рәсәйдә иң кызу җәй 2010 елда булган. 1 августта Казанда температура 39 градуска кадәр җиткән. Безгә, әлбәттә, аның кадәр ук кызулык кирәкми. Ләкин стабиль рәвештә көн сайын 25 градус булса, каршы килмәс идек. Түземлек кирәк ди Инсаф Гайнуллин. Һәр нәрсәнең үз вакыты дип истәде аннары. Түземле җырчы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 092 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Хит парадыбызның лидеры, беренче урын иясе. Котлыйбыз! Dünya bizni yüdətə, birişməskə öyrətə, Naqıtırığa, kilgən davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, Qayğılarda, sırxavlarda, Üzüngə hər vaxıt tuğrıq alırğa. Tuğrılıq senin turı yolun, dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi, toğralıq, ədiyyədiyin rəhməti, kişilərinin zor hürməti, mul qüdrəti Allah'ının, rizalığın olu onun. İki akış yüze gülde, ışağınlar alar bizge, Tuğrı ihlas, məhəbbət qışlarda. Ana balasın yarada, Qaraşı bilən jılda, Şəşək-şəşəkə urilgəndəy qırlarda. Tuğralıq, o senin tuğrı yolun, Dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi.
чиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, ул синең тугры юлың, дусларыңның нык кулы, гаиләңнең иминлеге, бәхетле булу мөмкинлеге. Тугрылык, әтиянең рәхмәте, кешеләрнең зур хөрмәте, ул көдрәтле Аллаһның ризалыгын алу аның. Тугрылык, ул синең тугры юлың. Тугрылык, ул синең тугры юлың, ул синең тугры юлың. Шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Сезнең белән очрашуыма шат идем. Хит парадының резидентлары өчен тавыш бирергә онытмагыз. СМСлар юлагыз яки ТМТV каналы сайтына кереп тавыш бирегез. Киләсе очрашуларга кадәр дип, мин Диана Тажидинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.